Yılanın tuzağınıla. Malka yıkladın mı inde? Hayda. Özeme kürsümü tuzağının. Malka itemiz avulgayda. Әнинең әтисейді ул, минем бабай. Колхозда от җигеп эшләйде. Еш кына безне 4 баласының оныклары буш арбага утыртып, авыл башына хәтле алып бара иде. Кичкенә утырыгыз инде. Миңа 5 яшьләр чамасы булгандыр. Юлда от кушаяклап чапканда, мин арбадан атылып төшеп калдым. Ниләр булганын, кайсы җирем авыртканын хәтерләмим. Үкереп җылаганым һәм бабайның сүзләре генә хәтердә калган. Шул сүздән соң елаудан туктадым шикелле. Башка вакытларда егылсам да, тырналсам да еламаска тырыштым. Дилбегәне безгә дә бирә иде. Без чиратлашып атның ян якларын дилбегә белән каккалап, бабай шәйтебрәк атны куалыйбыз. Менә тәтәләре кунакларап кайттым сиңа. Ой, минем улларым, кызларым килгән икән. Менә бәрәңгемдә пешеп чыккан иде әле. Әйдәле бабалары, башта кулларын юдыртыйк әле. Әйдәгез әле. Әби, туфанаттан чыгып төште. Ой, улым, бик авыртмадымасың. Юк инде, әби, мин егет кеше. Без бабай өенә төп йортка еш кына җыйлайдык. Әминә, Мөнир һәм мин, 1 яшьтәгеләр. Менә балалар кабартма мәлегенә пешеп чыкты. Менә тавыклар сезгә күкәй салды. Май, менә. Хәзер атланмай атладым менә. Хәзер аны кискәлибез атланмайны. Менә шулай иттереп. Миштән бәрәңге алам хәзер сезгә. Заманында бабам таза хәлле тырыш крестьян булган. Бүтін тапкан малын үз көче белән булдырган. Горур иде ул. Үз кадерен белүче кеше иде. Ләкин бер кайчанда тәкәббер булмады. Авылда гына түгел, тирә-якта да исеме билгеле кеше иде. Әйдәгез балалар, бер амин тотыйк инде. Амин. Аллаһу акбар. Я уланнар, хәзер эшкә тотыныйк инде. Әнинең сөйләвенчә, үзе дә чабата кимәгән, балаларына да кидермәгән. Чабаталы кешеләрдән мыскыллап көлгән. Ә совет власте аны чабата кияргә һәм чабата ясарга өйрәткән. Emine kızım kiledi bunda kiledi. Без бабай чабата ясаганда аның янында бетерелә идек. Ул чабатага юкәтелгәндә булыша идек. Шишлесе төшеп китсә, аны алып бирү өчен өчәүләп ызгыша идек. Ә иң кызыгы, бабай чабата табанын тизгәндә аның уң кулы янында утыру иде. Без анда утырырга чират торабыз. Бабай юкәтелемен уң кулы белән тартканда терсәге белән безне этеп җибәрә дә, без авып китәбез. Аның күңеле булсын өчен авып кына калмыйча тәгәри идек тә. Ә бабай көлә. Тәтәгә Әлинең ятинең әнисен бездә тәтә диләр.
Чыршу килүбез ошамый. Бабайның авылда Кырыз дигән даны булган. Без аны һич сизмәдек. Без сугыш елларында бабай ясаган чабата киеп үстек. Әнием дә, бүтән туганнары да бабай нәселеннән булулары белән горурлана иде. Гомумән, нәсел белән горурлану татар халкына хас сыйфат инде ул. Чөнки нәсел белән горурлану үз-үзеңне тәрбияләүнең иң камил формасыдыр ул. Балалар, кымаша әйтмәгез бабагызга. Тиме аларга, тормышыбызның яме, нәселебезнең дәвамчылары алар. Хак әйтәсең шул бабай, хак сүз. Гадәттә яманаты чыккан нәселнең тукымы гына үз нәселен яшерүчән була. Минем нәселем горурланырлык нәсел, татар нәселе, бабамнар нәселе.